Адам галейхиссаламның мөгаен җимеше тәмлерәк булгандыр. Әмма эш әле анда түгел. Бу алманы кабып караргамы, юкмы? Ассаламу алейкум, хөрмәтле дуслар. Тагын берничә көннән изге Рамазан аена керәбез. Җир йөзендәге барлык халыкларны бер нәрсә борчый башлаячак. Ураза тотаргамы, юкмы? Ни кызганыч, хәтта безнең татарлар да бу сорауга бер төрле генә җавап бирә алмый. Әйдәгез әле татарлар һәм Рамазан турында сөйләшик. Аъуду биллаһи минәш-шәйтанир-раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Узакламый иншаллах Рамазан, ураза, сәхәр, ифтар һәм таравих көннәре килеп җитәр. Рамазан айы чыннан да кеше тормышындагы мөһим вакыйга. Аның рухи әһәмиятен тулысынча аңлап бетерү һич мөмкин түгел. Бу айдагы күңел хисләрен элек тә кешеләр шигъри юлларга салып җиткергәннәр. 20нче гасыр башындагы татар әдибе Сәгыйд Сүнчәләй үзенең сәхәр шигырендә ниләр әйткәнен тыңлагыз әле. Изге сәхәр, тәмле сәхәр, ай нуры дөнья тулы, кышкыра киерелеп әтәчләр, уяна Аллаһ кылы. Кечкенә өйдә алынган ут, ушак гөрләп яна, уята улын анасы, тик үзе бик кызгана. Тор балам, тор, атмасын таң, килде, тор, тордан хәбәр. Нинди ямле тышта дөнья, җитте ак, изге сәхәр. Сүнчәләй шигыре күңелне кузгатты. Әйдәгез әле урамга, һавага чыгыйк. Гамбәрия апа совет чорында динебезне саклаган буынның бер вәкиле. Ул елларда уразасы бозылсын өчен мәктәп балаларын су эчәргә мәҗбүр иткәннәр дип ишеткән бар. Гамбәрия апа ниләр сөйләр икән? Үзе янына керик әле. Безнең авылда мәктәбендә аны менә эшләмәделәр. Күп авылларда мәктәп вакытында, уку елы вакытында ураза булган чорда балаларга су эчетеп йөрүчеләр дә булган. Чтобы ураза тотмасыннар дип. Ураза дигән нәрсәне мин үзем белә башладым 40 яшымнан. Әлхәмдүлиллаһ раббил галәмин. Беләйдем инде, но үзем тотмыйдым әле. Курка гына кирдем уразага. Шыдай алырмынмы, түзәрменме көнгә эштә карашамыйча. Ничек түзәрмен микән, ничек тотармын микән? Әле мин ул вакытта фабрикада эшләдем, заготовочный фабрикада мәктәпләрне ашата торган, анда төрле яклап ризык бит инде. Пешкән ризык, пешкән цехта, пешерә торган цехта эшләдем инде бөтен нәрсә. Бөтен җирә ис килә, ай ашысы килә. Аллаһ сабырлык бир, Аллаһ сабырлык бир дип ишемнән укып йөри торган идем. Ул кич ифтар вакыты җиткәчне шатлык минуты 1 сәгать кебек үтә. Вот 10 минут калды, вот 5 минут калды. Менә Аллаһка шөкер, авыз ачарга вакыт җитте. Менә моның шатлыгы действительно әйтеп бетерә торган түгел. Хәзер андый шатлык килгәне юк. Хәзер ничектер сабырлык үскән ахыры күрәсең. Менә шул беренче ураза тоткан көнемне бүген дә хәтерләймен. Шул кадәр сабырсызлык белән ифтарны көтеп алдым. Ну ифтар килеп җиткәчнең аның рәхәте, аның кадерлелеге, аның тәмлелеге, аны әйтеп бетерә торган түгел. Шул кадәр. Әлхәмдүлиллаһ раббил галәмин. Инде Рамазан аен һәр барчаларда Рамазан аена ирешеп, Аллаһка кушканнан үтәп, Аллаһның әмере. Без шушы әмерне үтәп, җиңеллекләрен дә биреп, кабуллыкларына ирешергә насыйп итсен. Инде киләсе елларда уразаларына ирешергә насыйп итсен. Аллаһның туры юлларынан тайпылмасак иде. Калыпларны каралтмасак иде. Аллаһы безгә шул калыплардан чиста пак тотарга насыйп итсен иде. И Раббым Аллаһым, балаларыбызга, балаларның балларына дин исламда булып, мөмин мөселман булып,
namazlar оқып, уразалар тотып, зәкәтләр биреп, хаҗларга барып, кылган гамәлләр кабул булып, Аллаһның ризалыгына ирешергә я Раббим Аллаһ насип ит. Я Раббим барча мөселманнарга, мөселманнарның балаларының аныкларына килен кирәде һәммәләр намаз әһләре, сәҗдә әһләре булып, уразалар тотып яшәргә я Раббим Аллаһ насип итсен. Шын ихлас күңелдән мин шушыны сорыймын. Ураза тотмасын дип Гамбәрия апага су эшертмәгәннәр. Шулай да бер фильмны күрсәтим әле. Анда ураза тотмаска үгетләгән эпизодлар бар. Без ул фильмны тулысынча түгел, ә кайбер изекләрен генә карап китик. Ни капли воды, ни крошки хлеба не примет эта девочка до наступления темноты. Так повелевает религиозное окружение в семье. Как же оправдывает этот варварский обычай духовенство? Поститесь и выздоровите, увещевает мулла. Что же по этому поводу говорит современная наука? Вопрос заслуженному врачу Татарской АССР, кандидату медицинских наук, доценту Гирфанову Вильсору Сагитовичу. Лечение голодом было известно с незапамятных времен, но оно назначается только после тщательного обследования больного, строго индивидуально и при постоянном контроле лечащего врача. Иначе нарушения режима питания могут привести к развитию таких заболеваний, как гастрит, холецистит, панкреатит и многие другие. Изнурительный пост выковывает волю человека, проповедует мулла. Лишь отсутствие фантазии могло привести к такому выводу. Рабская покорность и воля. Бүген безне беркем дә ураза тотудан тыймый. Әмма аңа карап кына бар да җиңел дип уйларга ярамый. Мин үзем табында финик җимешен күргәндә армияны, анда чактагы Рамазан айын искә төшерәм. Рамазан айы азагында мине каравылга җайларак постка куйганнары да истә. Өйдән әнимнең посылкада килгән иде, ә анда финик җимешләре. Уразада авыр сынаулар булмасын, әлбәттә. Ә шулай да нәкъ менә Рамазаннарның иң авыр булганнары күңелгә күбрәк шатлык, сөенеш китерә. Рамазан якынлашканда кешеләрне ураза тоту тәртибе белән таныштыру өчен төрле чаралар уздырыла. Коверда шундый очрашуларның берсе уздырылды. Хәзрәт бик күп нәрсәләр сөйләде. Хәзер аларның барысында сүзгә сүз кабатлау мөмкин түгел. Әнә хәзер дә ул иң мөһим нәрсәләр турында сөйли. Рамазан айында уразаны боза торган гамәлләр кылсаң, уразаңны каза кылырга тиеш буласың. Уразаны боза торган гамәлләре белә торып су эчү, ашау, дару эчү, якынлык кылу. Кайбер гамәлләр өчен хәтта 60 көн ураза тоту тиеш. Хәзрәт Коръәннән китергән аяттан күргәнчә, ураза тоту кешеләр тарафыннан уйлап чыгарылмаган, ә Аллаһы тарафыннан безгә фарыз кылынган гамәл. Әй иман китерүчеләр, сезгә кадәр булган уммәтләргә фарыз ителгән кебек, ураза тоту сезгә дә фарыз ителде. Бәлки сез тақва булырсыз. Бақара сүрәсе 183 аят. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulihi Muhammeden ve ala alihi ve ashabihi ve ecma'in. Hürmetli avuldaşlar, hürmetli şehirde yaşavşı kardeşlerimiz, bizning burun tubinimizda deb aytaylik, yaqinlashib keluvchi izgi Ramazon oyi bilan sizni chin ko'ngildan tabrik etaman. Shu oyda biz ajrlarga erishirmiz deb chin ko'ngildan urazalar tutarga hazırlanamiz. Avulda yaşavchilarda, shaharda yaşavchilarda Allah subhanahu taala bizga ayta:
وتزودوا فإن خير الزاد تقوى. Әзерләнегез, иң хәерле әзерләнү ул тақвалыктыр. Тақвалык ул Аллаһ Субхана Тәгаләне танып, Аллаһ куша бит дип әйтеп, кушканнарын үтәү, тыйганнарыннан тыелу. Менә шушы изге Рамазан аенда да без үзебезнең хәлал ризыкларыбыздан тыелып торабыз. Аллаһ Субхана Тәгалә кушкан безгә хәлал ризыклар ашарга шушы бер айны без Аллаһ риза булсын миннән дип, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә ирешим әле дип, үзебезне дә төзәтәбез, яхшы якка төзәтергә тырышабыз. Гайбәт сөйләүләрдән, кешене рәнҗетүләрдән һәм күбрәк садака бирергә, күбрәк ибадәтләребезне кылырга Аллаһ Субхана Тәгалә безгә рәхмәтул лил галамин дип, бөтен галәмгә рәхмәт итеп үзенең Коръәнен биргән. Шушы Коръәнне күбрәк укып, аны аңлап, кешеләрне дә бәхетле итим әле дип, шушы айда тырышуыбызны җиң сызганып, эшләребезне кирешергә насыйп әйләсен һәммәбезгә дә. Аллаһ Субхана Тәгалә һәммәбезгә дә шушы яз көннәрендә бузлар иреп, карлар иреп аккан шикелле калепләребез ирешсә иде, йомшарса иде, тәкъвалыгыбыз артса иде, ихлас күңелдән Аллаһ Тәгаләнең кушканнарын үтәп, тыйганнарыннан тыелып яшәргә, Аллаһ Субхана Тәгалә риза була торган амәлләрне кылып яшәргә насыйп әйләсә иде. Качандыр атабыз Адәм галәйһиссәлам да Җәннәт бакчаларында халал җифете анабыз белән яшәгән. Аларга да Аллаһ Субхана Тәгалә шушы җимеш агачны гына ашама, шушы җимешне агачны гына ашасаң гөнаһлы булырсың дип әйткән. Безгә дә шушы бер ай түзеп торырга һәм мәңгелек җәннәт бакчаларында мәңгелек калырсыз дип әйтә, мәңгелек Кәүсәр чишмәләре янында күрешерсез дип әйтә Аллаһ Субхана Тәгалә. Biz Allah риза булсын дип әйтеп, шушы алманы да ашый алмыйбыз. Кыямәт көнендә әҗерләргә ирешербез дип әйтеп сабыр итәбез. Без кайда гына эшләсәк тә, кайда гына яшәсәк тә, нинди генә эштә эшләсәк тә безнең өчен фарыз булып тора. Аллаһ Тәгаләнең ризалыгын алыр өчен дип, уразаларыбызны тотарга Аллаһ Тәгалә сабырлыклар бирсен. Чын күңелдән сезне тәбрик итәм. Аллаһ Тәгалә сабырлыклар биреп, сәламәтлекләр биреп, шушы Рамазан аенда җиңеп чыгарга, әҗерләргә ирешергә, изгелектә булып яшәргә һәм татар халкы да дингә кайтса иде, татар халкы да мәчетләргә ашыга-ашыга оныкларыбыз бара торган булсалар иде, азан тавышларын ишетеп йөрәкләребез тетрәп китсә иде. Тыңлап карагыз әле. Революциягә кадәр конфетларга ничек реклама ясаганнар. Ибраһимовларның Альфа фабрикасы эше булган Тукаев конфетләре гаять ләззәтле вә татлыдыр. Хусусан Рамазанда ифтар вә таравих шәйләрендә куллану өчен иң муафиq конфеттер. Революциягә кадәрге Русиядәге тагын бер кызыклы күрсәтмәне тыңлагыз. Мәскәү шәһәре башлыгына ислам динендәге полицейскиларны, урам сөбүрүчеләрне һәм хезмәттәге башка мусульманнарны алар Рамазан гаетен бәйрәм итсеннәр өчен 3 көнгә эштән азат итәргә боерылган була. Я Раббым, үзең тыйган чакта алма кабып караудан сакла безне. Үзең фарыз кылган уразаны Рамазан ахырына кадәр тиешенчә тотып, ураза бәйрәмен шатланып каршы алуны насыйп ит. Сау булыгыз. Ассаламу алейкум.